бар кешене кызыктырып, көн сайын әле Нью-Йоркта, әле Майамидан фотолар кертүче Лилия Хайруллина ниһаять туган ягыбызга әйләнеп кайткан. Лилия шул дәрәҗәдә ошаткан Американы, хәтта шунда калмакчы да булган. Анда барысы да башка, кешеләр, атмосфера, җәмгыять. Мин гомумән сәяхәт итәргә яратам. Ләкин монысы озакка истә калачак. Күптәнге хыялларым тормышка ашты. Рәхәтләнеп ял иттем, дип сөйләде җырчы.